11 июньдә Габдулла Тукайның Казандагы музейында музей көне билгеләп үтелә. Җәйге каникулларда музейда мәктәп балалары һәм туристлар өчен төрле тематик экскурсияләр, очрашулар, тамашалар да оештырыла. Тукай музей җитәкчесе Гүзәл Төхватова Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында шуларның барысы хакында тәфсилләп сөйләде. Музей фондын тулыландыруда соңгы вакытта башкарылган эшләргә тукталды. Тукай мирасын барлау буенча радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Гүзәл ханым, хәерле иртә. Исәнмесез? Быел музей көне ничегрәк уза? Габдулла Тукай әдәби музейы үзенең тамашачыларын беренче тапкыр 1986 елның 11 июнендә кабул итә. Без инде һәр елны әлеге көнне Габдулла Тукай әдәби музейының туган көне буларак билгеләп үтәбез. Без әлбәттә шул көнне дә һәм июнь аеның һәрбер көнендә дә без ялсыз эшлибез. Тамашачыларыбызны музейда көтеп калабыз. Анда экскурсиялар оештырылачак, Тукай тормышы иҗаты буенча һәм әлбәттә инде Шамил йорты тарихы да бик күп тамашачыларыбызга кызыклы булыр. Тамашачыларыбызны 15 июнь көнне сәгать 3-тә Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис абый Минхаҗевның күргәзмәсенә чакырабыз. Анда милли темага багышланган эшләр тәкъдим ителәчәк. Бу эшләрдә инде рәссамның төрле елларда эшләнгән эшләре, шулай ук менә әле күптән түгел генә табадан төшкән эшләре дә безнең тамашачыларыбызны сокландырыр дигән теләктә торабыз. Каникулларда балаларга нинди экскурсия тамашалар тәкъдим итәсез? Габдулла Тукай әдәби музейында июнь аенда балалар бакчалары, лагерьлар өчен бик күп кызыклы чаралар оештырыла. Мәсәлән, Сабантуй бәйрәменә багышланган чара ул әлбәттә инде Габдулла Тукайның исемдә калганнар автобиографик повестендагы Сабантуй турында хатирәләре белән бергә үрелеп барачак. Шулай ук Тукайның башка персонажлары Шүрәле, Су анасы Мяубикә белән экскурсияләр, мавыктыргыч уеннар да тәкъдим ителә. Без аларга да үзебезнең тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Җәй айларында чараларны онлайн трансляцияләү буламы? Чараларга онлайн трансляция булмаячак июнь аенда, чөнки анда İşte daimi rəvişdə türlü ayırım tərkimlər белән эшләнә торган чаралар, музей турындагы мәгълүматларны без үзебезнең ВКонтакте шелтәрендә һәм интернет сайтыбызда да биреп барабыз. Анда әлбәттә музей тарихы турында да, музейның кыйммәтле ядкарлары турында да, шулай ук Тукай премиясе лауреатлары хакында да төрле аудио, видео материаллар һәм фәнни мәгълүматлар тәкъдим ителә. Тукай мирасын тулыландыруда эшләр ничегрәк тора? Гомумән, музей дигәндә инде без экспонатларны туплау, саклау, өйрәнү һәм тәкъдим итүне күз алдына тотабыз. Габдулла Тукай әдәби музейында менә бу 22 елда гына 21 елда дип әйтим, шул 2 елда Тукайның үзе исән вакытта чыккан китаплары, шулай ук Тукайның төрле телләрдә, төрле шәһәрләрдә нәшер ителгән китаплары тапшырылды тамашачыларыбыз тарафыннан. Аннан соң күренекле рәссамыбыз Байназар Әлмәновның Тукайның Шүрәле әсәренә ясаган иллюстрацияләре безнең фондларыбызны баетты. Шулай ук инде тагын бер тармак, ул даими рәвештә тулыланып килә торган тармак, Тукай премиясе лауреатларының шәхси ядкарлары һәм шулай ук аларның Тукай премиясе алган эшләре, китаплары безнең фондларда бик кадерле ядкарлар булып саклана. Музейны карарга килергә, мәгълүматлар алырга теләүчеләр кайчан мөрәҗәгать итә ала? Тукай әдәби музейы Иске Татар бистәсенең Казан үзәгенең инде бик матур йортында, Шамил йортында урнашкан. Ул Тукай урамы 74-нче йорт. Безнең телефоныбыз 590 86 67. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге телефоннарга шалтыратып сез экскурсияларга, музей бәйрәмнәренә языла аласыз. Һәм әлбәттә инде без сезне һәрберегезне безнең музейда көтеп калабыз. Без һәрбер тамашачыга шат. Гүзәл ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Габдулла Тукайның Казандагы музей җитәкчесе Гүзәл Төхватова белән әңгәмә карадыгыз.